Кош юлы 2024. Иен сура 12-14 июль. Барыгыла елдагыса, гадәттәгесә, шул ук вакытта, шул ук урында. Әмма үзгәрешләр дә бар. Хайлап алу туры фестивальдең беренче көнендә 12 июль кичке усак янында үтәчәк. Шәһәрләр дә ситтә калмай, сөнки шигырь һәм моң бер-береннән аерылыһыз. Кош юлы республика шигърият бәйгесендә катнашырга килһә, 13 июньдән 1 июльгәчә шигырьләрегезне ебәрегез. Финалга үткәндә фестивальдең төп сәхнәһендә сыгыш яһаячак. Бар мәгълүмат бәйләнештәге рәсми төркемебездә. Кош юлы ул бәйге майданы гына түгел, искиткеч табигать косагында рәхәтләнеп ял итү мөмкинлеге. 2024 ел Россиядә гаилә елы итеп игълан ителгән. Шуңа бар гаиләгезне килтерергә унытмагыз. Олатайдар, өләсәләр, хәтта бәләкәс бәбестәрдә зуррак палатка кирәк буласак. Кош юлы ул Башкортстанның төрле район калаларынан халык туплай. Шул ук вакытта фестиваль кала башкортлар арасында ял итү, насар гадәтләрһез, күңел асу, караһы буларак киң таралган. Көндез батырдар удышы, күбекле дискотека, һыу һибешү, такмак батыл, кебек сагыл саралар көтә һеҙҙе. Кош юлы балалар да фестивальгә айырым биҙә көтәсәк. Ал елкән ял һәм һауыҡтырыу лагерында үҙгән бәйгенең еңеүсеһе төп концертта сығыш яһаясаҡ. Кош юлына бөтәһе лә килә. Атайҙар да, әсәйҙәр ҙә, тәтәйҙәр ҙә, хатта бесәйҙәр ҙә. Өйөгөҙҙә кем бар, барығыҙ ҙа рәхим итегеҙ. Бында башҡортса һөйләшәләр. Тирә-яғымда башҡортса һөйләшкән кешеләр юҡ дип ҡайғырып йөрөһәң, кош юлына рәхим ит. Тотош ялан, йөҙләгән кеше, фекерҙәшең менән башҡорт телендә һөйләшеп рәхәтлән. Бында башҡорт моңо, башҡорт үҙе, Кош юлына бергә үсәйек! Кош юлы 2024. 12-14 июль. Иен сура районы. Елдагыса көтөп калабыз.